Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Яңа ғасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Атна дәвамында сезнең белән мин Розия Зиятуллина булырмын. Бүген безнең программада. Татзет платформасы, татар теленең зур электрон тупланмасы. Монда безнең күрсәтелә теге яки бу тел үзенчәлеге. Мәсәлән, шәм сүзе кайсы яктан чык кулланыла? Түбә, сайгак, матча, түбә-түбе, үй түбе. Балалар бакчасында Тукай бәйрәме. Оренбургтан Фирүзә Сәләмова. Тукай моңнары республика конкурс фестивале финалы Уфада. Тукай безнең юл күрсәтүче, безнең йолдызыбыз, әйбәт, без аңа табан әул күп фикерләр әйтә, аның күп әйберләре бүген актуаль. Цирк йолдызлары Зәйнуллиннар, Магнитогорскидан Гөлдәр Хафизова. Безгә бәхәсләшергә вакыт юк иде, һәр вакыт иҗатта булдык, чыгышлары ничек эшләргә икәнен хәл иттек. Көрәштә аңа тиңнәр юк. Казахстаннан Димаш Али Абдулла белән очрашу. Башта мин рәссам булырга хыялландым. Вакыт узу белән мин спорт белән шөгыльләнергә уйладым. Дөнья Азия призеры булдым, Казахстан кубогын яуладым. 2024 ел Татарстан Республикасында фәнни технологик үсеш елы. Максаты Россия Федерациясендә фән һәм технологияларны үстерү, республиканың социаль-икътисади үсешенең мөһим бурычларын хәл итүдә аларның ролен көчәйтү. Гуманитар юнәлештәге төрле электрон проектлар белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Алар Галимҗан Ибраһимов исемендәге Тел, әдәбият һәм сәнгать институты, Гамәли семиотика институты һәм Татарстан фәннәр академиясе белән хезмәттәшлек итә торган башка фәнни оешмалар катнашында эшләнелә. Татзет платформасы – татар теленең зур электрон тупланмасы. Ул барлыгы 20 проектны берләштерә. Шуларның берсе – татар халық сөйләшләре атласының электрон версиясы. Бүген сәхифәбез шул хакта. Сәлем, дустым! Нишләп утырасың? Куя, алма бир әле. Менә алдым килдем. Бер пакет күпме кирәк ал. Соң, бу алма түгел, бәрәңге бит бу. Соң, кемгә алма, кемгә бәрәңге инде? Ә, кулыңдагысы нәрсә? Булса аның бу алма. Безнең Чүпрәлдә аны бу алма дип әйтәләр. Татар теле шул кадәрле бай һәм үзенчәлекле шаккатмалы. Без әле яңа гына нинди дә булса бер җирлеккә хас сөйләшне диалектларны күрдек. Һәм бүген сүзебездә нәкъ менә татар диалектологиясе һәм аның электрон проектлары турында. Татар диалектологиясе тел белеменең татар диалектларын һәм сөйләшләрен өйрәнә торган бер тармагы. Татар диалектларын өйрәнү 19-нчы гасырда ук башлана. Беренчеләрдән булып әлеге эш белән рус галим тюркологлары шөгыльләнә башлый. Татар диалектологиясенә нигез салучы галим Александр Бессонов. Юлыбыз Татарстан Фәннәр академиясенең Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтына. Әңгәмәдәшебез Хисамов Олег Ришат улы. Филология фәннәре докторы, фәнни кызыксыну сферасы, аномастика, топонимика, татар диалектологиясе. Бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге тел, әдәбият һәм сәнгать институтында фәнни эшләр буенча директор урынбасары. Әйтергә кирәк, бүген татар диалектлары шактый яхшы өйрәнелгән сөйләшләрнең зур атласын төрки халыклар арасында беренчеләрдән булып татарлар төзи. Галимнәр әлеге атласка материалны 1960 елда ук туплый башлый. Менә бу беренче вариант карта дип әйтик инде. Бу чыккан бар тик 55 экземплярда. Бу атласка кертелә Урта Иделдә һәм Урал алдында таралган татар халык сөйләшләре. Бу карта менә бу рәвешле басылып чыга безнең 89 елда. Монда тарихи картада бар, административ территориаль бүленештә бар, һәм иң әһәмиятле монда теге яки бу тел күренеше кертелә. Менә бу билгеләнгән нокталар, алар авыллар. Монда кертелгән бер сөйләгем намысына кертелгән инде зур киңәйтелгән вариантта 1055 авылдан җыелган тел мәгълүматлары. Күз алдына китерәсез, инде зур күләмнәр шикәнлеген инде. Бу картага кертелә фонетик күренешләр, тегегә яки бу авызларның әйтелеш күренешләре. Шулай ук монда кертелә сүзләрнең кулланышы да, ягъни нинди сүз кулланыла,
мәсәлән, үй урына, үйме, йортмы, ызбамы, үгәме баралармалар, фонетик вариантлар һәм лексикалар. Яки теге яки бу күренешне ничек әйтү шулай кулланыла. Һәм кертелә грамматик үзгәрешләрдә. Мәсәлән, васы килә күренеше, барасы килә, барасы килә, барғысы килә, барғы килә, барасы килә. 2014 елда әлеге зур картының күпкә уңайлырақ варианты эшләнелә, китап форматында басыла. Шулай ук биредә яңалық буларак зур картада булмаган Көнбатыш Себер, Түбән Идел буенда таралган сөйләшләрнең үзенчәлекләре дә урын ала. Дөрес, фән бер урында гына тормый. Безнең шур мәгълүматны интернет киңлекләреннән эзли. Татарстан Фәннәр академиясенең семиотика институты белән берлектә әлеге карталарның электрон варианты да эшләнелә. Ә картаның электрон варианты белән танышу нибары Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясы сайтының баш битенә кереп, Татзет платформасын татар теленең зур электрон тупланмасын ашарга, атласлар дигән бүлеккә басарга кирәк. Атласларның кәгазь варианты тулысынча биредә урын алган, һәм алар даими рәвештә яңартылып тора. Кереше бар, диалект татар диалектларын өйрәнүнең тарихы, аны өйрәнгән галимнәр турында мәгълүматлар бирелгән. Тарихи карталар бик күп китерелде монда. 16-18 гасырда яңа Мәскәү почта тракты буенча төзелгән саклау линияларының картасын бирдек без анда, чөнки ул татарлар тарихында бик зур әһәмият көрел булган. Казан ханлыгы шыры карталары, Болгар шыры карталары бирелгән. Һәм инде иң әһәмиятлесе монда безнең күрсәтелә теге яки бу тел үзенчәлеге. Мәсәлән, Түшәм сүзе кайсы яктан ничек кулланыла? Менә монда күрәбез без димәк. Түбе, сойгак, түбе, сойгагы, матча, түбе, түбе, үй түбе, түбе, түшем. Әллә нихәтле вариантлар, менә алар махсус билгеләр ярдәмендә шушында картага төшерелә. Камиллеккә шикләр юк. Киләчәктә әлеге кушымтага һәрбер авыл турында мәгълүмат сүзләренең аудио вариантларын кертергә уйлыйлар. Мөмкин булганда видео файллар белән тулыландыруны да күздә тоталар. Бу иң беренче чиратта галимнәргә, шулай ук мәктәп укучылары, студентларга, җирле тарих белән кызыксынучыларга, туган теленә битараф булмаган һәр кем өчен файдалы ярдәмлек. Гүлия Садыкова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Уфада 12-нче ел рәттән уздырылучы Тукай моңнары республика конкурс фестивале финалы шагыйрьнең туган көнендә Уфа Нур татар дәүләт театрында үтте. Башка елларда бәйгешеләр Габдулла Тукай шигырьләрен татарча гына түгел, таҗик, француз һәм кытай телләрендә дә укыйлар иде. Ә бу ел исә бу исемлеккә гарәп һәм испан телләре дә кушылган. 600-дән артык кеше катнашкан конкурсның географиясе киңәйгәннән киңәя бара. Магнитогорский, Ульяновский, Казаннан да шигырь сөйләүчеләр үз эшләрен җибәргән. Хәбәрчебез Гөлшат Сафина әлеге бәйрәмдә катнашып, Уфада Тукай эзләрен барлаучы саклаучыларга сыкланып кайтты. Я лугатил ум ар-рахима, я калам ал-валидейн, мәзә кунту агрифу сиваки, ва мәзә кунту ли агрифа лаулаки. Габдулла Тукайның туган тел шигырын Ирак Багдадтан гарәп теленә табып укучы Гомер Хасанов 7 яшьтән намазда. Шигырьне ятлау авыр булмады ди ул. Мин татар телендә Тукайны яратып укыйм, ә гарәп телендә беренче тапкыр. Минем анда бала чагым калган. Конфет кагазлары җыйган чагым. Тукай моңнары республика конкурс фестивалендә катнашырга теләүчеләргә техник уңайлыклар тудырылган. Махсус сайтта регистрация үтеп, бәйгенең беренче этапларын онлайн үткән алар. Җибәрелгән эшләрне 18 жюри әгъзасы бәяләгән. 8 ел дәвамында бәйгенең жюри рәисе булган Мәхмүт Фатихов бәйгешчеләргә шигырь уку буенча файдалы киңәшләрен, тиләкләрен җиткерде. Быел беләсме, фантазияга ирек биргәннәр, Тукай әсәрләрен Тукай язган чагына түгел, үзләре ничек күрәләр, шулай итеп театрлаштыру да бар. Чараның шәрәфле кунаклары арасында Тукай премиясе лауреаты, шагыйрь язмышы һәм иҗаты буенча байтак телевизион тапшырулар әзерләгән җырчы Идрис Газиев та бар иде. Тукай безнең юл күрсәтүче, безнең йолдызыбыз, әйбит, без аңа табан, ә ул күп фикерләр әйтә, аның күп әйберләре бүген актуаль. Тукай бәйрәмендә елда катнашучы Илфир Шәйхелсанов быел җыелган халыкка тыңлатырга дип патефон һәм әдип иҗаты сакланган аудио язмалар алып килгән. Уйладым да мин әйтәм, минем ни бар, патефон бар, ике җыр бар Тукайның, берсе Әллүки, берсе Туган тел. Шуны уйнарга уйлыйбыз инде. Why do you do I mean me?
Башка елларда бәйгедә түбән сыйныфтан алып югары сыйныфларга кадәр мәктәп укучылары катнашса, быел көллият һәм югары уку йорты студентлары да көч сынады. Габдулла Тукай шигырьләре 10-нан артык телдә яңгырады. Тукай традицияләрен дәвам итүчеләр номинациясендә җиңүче Бүздәк егете Румил Фәзуллин чыгышы бер кешене дә битараф калдырмады. Тукай моңнарында 5-нче класстан катнашам. 1-нче урыннар алган бар. Башкортстанда 12-нче тапкыр оештырылган Тукай моңнары республика конкурс фестиваленә игътибар сүрелми. Ике номинациядә үткән бәйгедә 150 катнашучы җиңүче дип табылды. Конкурс традиции буенча ике номинациядә үтә. Тукай моңнары һәм Тукай традицияләрен дәвам итүчеләр. Ягъни Гамле дөнья дип аталган номинациядә анда безнең хәзерге татар шагыйрьләренең шигырьләре сөйләнелә. Уфа Нур татар дәүләт театры каршына әйтерсең дә бүген Тукай рухы килгән. Милләттәшләребез монда бүген җыелып, шагыйребезнең хәтерен барладылар, төрле чаралар үткәрделәр. Тукай безнең белән, Тукай тере. Башкортстанның Уфа шәһәреннән Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, татарлар. Гүзәл Сокмар районында татарча атамалы бердән-бер балалар бакчасы. Аның ирешелгән казанышлары шактый. Шуларның берсе ел сайын туган тел бәйрәмен уздыру. Кишенең шорты да бар, анда һәр бала милли киемдә булырга тиеш. Бу татар каргаласы балалар бакчасында татар телен, тарихны өйрәнү, туган телебезне саклау, үстерү максатыннан эшләнә. Нәниләр анда җырлый да, бии дә, әйтергә кирәк, әлеге чара күңелле кичә генә түгел, ә үзенә күрә имтихан тоту. Тукай туган көнне балалар әлеге сынауны ни рәвешле үткәнен безнең иҗат төркеме дә күзәтте. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Сәләмова. Бу татар каргалысындагы гүзәл балалар бакчасы Сакмар районында татар исеме белән аталган бердән-бер балалар бакчасы. Бүгенге көндә бу бакчага 164 бала йөри. Габдулла Тукай дөньяда бары тип 27 ел гына яшәгән. Тәрбияче апалары Габдулла Тукай турында сөйләде, шигырьләрен яңгыратты. Әнәниләр туган тел җырын ишеттерде. Күп еллар дәвамында Тукай көненә багышлап уздырылган фестивальнең исеме дә күңелгә ятышлы. Туган телем, татар теле. Әлеге сабыйлар төркеменең бу беренче зур чыгышы. Шу фестивальгә әзерләнгән вакытта балаларыбыз белән җырлар җырладык, уеннар өйрәндек. Әтиәниләребез дә бик актив катнашты. Менә яңа матур костюмнар тектеләр. Лилия Гымар кызы гүзәл балалар бакчасында музыка җитәкчесе булып 20 елдан артык хезмәт куя. Елына бер тапкыр үткәрәбез апрель аенда татар фестивале. Без инде гөрләтеп, матур итеп җырлап татарча биеп үткәрәбез шул бәйрәмебезне. Диана Базбековага 5 яш. Нәни кыз бәйрәмгә әзерләнгәннәре турында сөйләде. Төбәкләрдә эшләүче тәрбиячеләргә таләпләр арта. Аларга зур һөнәри авырлыкларны хәл итәргә туры килә. Чөнки төркемдә телне бөтенләй белмәүче, ишетеп аңламаучы һәм иркен сөйләшүче балалар бергә утыралар. Татар әкиятләре сөйлибез, сөйләргә тырышабыз балаларга, җырлар җырлатабыз алар белән, биюләр өйрәнәбез. Бүгенге көндә төбәкләрдә яшәүче татарларга телне, милләтне саклап калу бик зур әһәмиятле һәм җитди проблемаларның берсе булып тора. Шул максатларына ирешеп, эшләр өчен тәрбиячеләргә Казаннан кайтып курслар үткәрделәр. Хәзерге вакытта да тәрбиячеләргә кирәк андый ярдәм. Тәрбиячеләрнең төп максаты шул ук татар мохитен тудыру, балаларны туган телне, халкыбызның тарихын, мәдәниятен өйрәнүгә этәрү. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсәләмова, Ринат Абсәләмов, татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Цирк йолдызлары Зәйнуллиннар, Магнитогорскидан Гөлдар Хафизова.
Әбит ғойләне һәр вакыт уртак мәнфәғәтләр берләштерә. Безгә бәхәсләшергә вакыт юк иде. Һәр вакыт иҗатта булдык. Чыгышларын ничек эшләргә икәнен хәл иттек. Көрәштә аңа тиңнәр юк. Қазақстаннан Димаш Әли Абдулла белән очрашу. Башта мин рәссам булырга хыялландым. Вакыт узу белән мин спорт белән шөгыльләнергә уйладым. Дөнья Азия призеры булдым. Казахстан кубогын яуладым. Оларны цирк сәнгате таныштыра. Мәгафур белән Наилә Зәйнуллиннарның уртак тормышы ярты гасырга якын. Цирк эшенең нишкәлекләрен берсе армиядә хезмәт иткәннән соң, икенчесе бераз алданрак мәктәп эскәмиясеннән башлый. Күнегүләрдә яшь гаилә пары барлыкка килә. Соңрак Зәйнуллиннар бу һөнәргә үз балаларын да өйрәтә башлый һәм гаилә номеры белән бергә шәһәрдән читтә дә чыгыш ясыйлар. 80-нче елларда әлеге үзешчән цирк династиясе Магнитогорскида киң билгеле була. Зәйнуллиннар белән безнең хәбәрчебез Гөлдар Хафизова танышып кайтты. Мәдәният сарайы үзгәргән. Агартканнар, буяганнар, башка язу ясаганнар. 30 елдан артык вакыт узгач, алар бу мәдәният сарайының ишекләрен ачалар. Аларны мәдәният учреждениесе директоры үзе каршы алды. Помню. 1983 елда мин Радуга ансамбле коллективына кердем. Бу төркем аша бик күп музыкантлар үтте. Менә бу триога карагыз. Мәгфур, Наилә һәм уллары Руслан. Руслан кичкенә буйлы иде, ләкин шундый могҗизалар башкара иде. Цирк мавыгына кадәр Мәгфур Зәйнуллин һөнәри техникумда укый, армиядә хезмәт итә. Все младше меня, я-то после армии. Барса да кеше яшьтә. Мин армиядан соң иң олысы, игътибарым күбрәк күнегүләрдә булды. Уңышларга ирешергә тырыштым. Жонглёрлык, гимнастика, акробатика, эквилибристика, циркта барлык жанрларны үзләштердем диярлек. Наилә исә 9 яшеннән пионерлар сарайында акробатика белән шөгыльләнә башлый. Сөйкемле кызны метизниклар мәдәният сараена цирк коллективы чыгышларында алып баручы сыйфатында чакыралар. Күнегүләр вакытында алар танышалар. И вот һәм менә шушы үзешчән коллективта безнең гаилә барлыкка килде. Мәхәббәт, ышаныч, үзара аңлашу туды. Мәгфур Зәйнуллинны беренче тапкыр профессиональ циркка чакыралар. Ләкин ул һәвәскәр коллективта кала, чөнки монда яраткан кешесе. Бер-бер артлы ул һәм кызлары туа. Цирк Зәйнуллиннарның яраткан шөгыле әлбәттә. Әмма ул гаиләгә бернинди керем китерми. Икесе дә метиз заводына эшкә урнашалар. 3 сменада эшләдек. Шулай да һәр вакыт эштән соң мәдәният сараена ашыктык. Кар явама, суыкма, все равно бардык, занимались, но вот менә циркка, үзенчәлеккә шундый мәхәббәт булды безнең. Балаларының олысы Ула Руслан 2,5 яшендә, ә кызлары Дарина 4 яшеннән цирк номерлары белән чыгыш ясый башлыйлар. Зәйнуллиннар квартеты дип аталган гаилә төркеме сәхнәләрдә генә түгел, Магнитогорск һәм Чиләбе шәһәрләренең профессионал цирк мәйданчыкларында да чыгыш ясый. Бөтен союз конкурслары лауреатлары булалар. Ә җирле газеталарда бу гаилә турында мәкаләләр басыла. 20 ел Зәйнуллиннар һәвәскәр цирк эшчәнлеге белән шөгыльләнәләр. 1989 елда мәдәният сараенда түгәрәкләр түләүле нигезгә күчкәч, күнегүләр туктатыла. Ләкин Зәйнуллиннар гаиләсенең чыгышлары дәвам итә. Моннан тыш, Мәгфур Ягут улы шәһәр балаларын җыеп мәктәпләр янында спорт акробатикасы буенча түгәрәкләр дә оештыра. Безгә бәхәсләшергә вакыт юк иде. Һәр вакыт иҗатта булдык. Чыгышларын ничек эшләргә икәнен хәл иттек. Отрабатывали элементы. Күнегү элементларын ясый идек. Курку бер кайшан да булмады. Хәтта уйда да юк иде. 50 ел элек алар нәкъ биредә беренче тапкыр сәхнәгә чыктылар. Дебют уңышлы була. Ул вакытта заводта эшләүчеләрнең көчле алкышлары аларны 2 дисә елдан артык чыгыш ясарга рухландырган. Без җитәкчеләребез Людмила Петровна һәм Виталий Иванович Тугулевларга бик рәхмәтле. Алар безне коллективны тудырдылар һәм берләштерделәр. Без аларга кул чабабыз. Бу мәдәният сараенда бер-берсен очратканнары, дус гаилә корганнары, яхшы балалар үстергәннәре өчен язмышка да рәхмәтле алар. Тормыш бик яхшы дәвам итә. Башкача булдыра алмыйбыз һәм теләмибез, диләр Зәйнуллиннар. Гөлдар Хафизова, Алексей Абашин, Денис Маленцев, Татарлар, Магнитогорск. Крәш белән һәркем шөгыльләнә ала.
Октубе шәһәрендә яшәүче милләттәшебез Димаш Али Абдулла шулай дип саный. Мәктәпне тәмамлагач ул рәссам булырга ниятли, ләкин 25 яшендә зур спортка килергә карар итә. Джиу-джитсу белән шөгыльләнә башлый. Бүген 3 юнәлеш буенча спорт остасы исеменә лайык һәм башка кешеләрне дә көрәш сәнгатенә өйрәтә. Димаш Али Абдулла белән безнең хәбәрчебез Әдилә Тыхбатова очрашты. Күрәш сәнгәте ул спорт кына түгел, ә күп гасырлык фәлсәфә. Һәм тәнне генә түгел, ә көрәшче рухында ныгыта. Балачактан ук көрәш белән шөгыльләнү өчен лидер булып үсәргә мөмкинлек бирәчәк. Хәзерге көндә республикада көрәш белән шөгыльләнү өчен бөтен шартлар тудырылган. Кемнедер спортка әти-әнисе, кемнедер дуслары алып килгән. Ә Димаш үзе көрәшкә инде олырак аңлы яшьтә килгән. Башта мин рәссам булырга хыялландым. Вакыт узу белән мин спорт белән шөгыльләнергә уйладым. Джиу-джитсу түгәрәгенә бардым. Дөнья, Азия призеры булдым, Казахстан кубогын яуладым. Хәзер инде мин үз тәҗрибәм белән уртаклашам. Бүгенге көндә ул 3 юнәлеш буенча спорт остасы исеменә ия. Физкультура һәм спорт университетында югары белем алган. Тәрбияләү методикасы һәр балага нинди йөкләмәләр кирәклеге турында тренер белергә тиеш. Шуңа күрә бу өлкәдә югары белем алу мөһим. Димаш балачактан әтисез үскән, аның тәрбия белән әнисе генә шөгыльләнгән, һәм бу аңа никадәр авыр булганын, һәм бала тормышында ир-ат тәрбиясенең никадәр мөһим булуын аңлап, ул күп балалы гаиләләрдәге балаларга көрәш белән бушлай шөгыльләнергә мөмкинлек бирә. Бүген аның залына 100-гә якын балалар һәм өлкәннәр йөри. Безнең клубта кызыклы мотивация системасы эшләнгән. Һәр балага без көндәлек тараттык. Алар тәртип, катнашу һәм яхшы күрсәткечләр өчен баллар җыя. Аннары бу нәтиҗәләргә карап бүләкләр ярминкәсен үткәрәбез. Өлкән төркемдә мотивация системасы бөтенләй башка. Бу ярышларда югары нәтиҗәләргә ирешү, спорт остасы исемен алу, шулай ук булачак һөнәр сайлауга да омтылу ди ул. Шәкертләре арасында Аян Нуржаубай турында аерым әйтәсем килә. Көрәш белән ул 5 яшеннән шөгыльләнә һәм инде яхшы нәтиҗәләргә ирешкән. Кул көрәше буенча Азия 2 тапкыр халыкара турнир һәм 3 тапкыр Казахстан чемпионына лаек булган. Спортта җиңүләр яулау өчен күнегүләрне калдырырга ярамый. Үзең өстендә күп эшләргә кирәк. Дөрес эшләсәң, һич шиксез нәтиҗәгә ирешәчәксең. Димашның тәрбиянүчеләр арасында ир-атлар белән берәттән турнирларда яхшы нәтиҗәләр күрсәтүче кызлар да шактый. Мин кул көрәше һәм кудо буенча 2 тапкыр Казахстан чемпионы. Узган ел файтинг бүлегендә грэплинг һәм джиу-джитсу буенча Казахстан чемпионы булдым. Тренер безгә яңа приемнар өйрәтә. Бу исә безгә бәйгеләрдә җиңү өчен һәм үз-үзеңне яклау өчен кирәк. Тренер буларак ул үзе дә зур спорттан китми, ә турнирларда катнашуын дәвам итә. Гамәлдәге чемпион булып тора. Мәсәлән, бу көннәрдә Чираттагы АИГА Академия Гран-Прикс сайлап алу турнирына катнашып, ул 7 көрәш үткәреп, мактаулы 2-нче урын алды. Ул безнең шәһәрдә генә түгел, бөтен Казахстанда да алдынгылар рәтендә. Без аны кеше һәм тренер буларак бик яхшы беләбез. Балаларга карата яхшы мөнәсәбәттә, шуңа күрә тәрбияләнүчеләр дә аңа тартына. Бүгенге көндә Димашның хыялы һәм бер максаты бар. Тагын да күбрәк кеше көрәш белән шөгыльләнә алачак өчен зуррак залны ачу. Шулай ук спорт буенча уртак проектлар алып бару өчен Татарстан спортчылары белән хезмәттәшлек урнаштыру. Әдилә Тхбатова, Бауыржан Кәҗәканов, Татарлар, Актуба шәһәре, Казахстан. Тапшыруыбызны Разил Вәлиев шигырь юллары белән тәмамлыйбыз. Туган телдә тарих хәтере бар. Ул мәңгегә җанга уелган. Туган телгә иң кадерле һәйкәл безнең күңелләрдә куелган. Ана телебезне кадерләп саклап яшик. Сау булыгыз.